Безнең Шакмагыш төбәгендә булдыклы, аягында нык басып торган фермерлар аз түгел. Шуларның берсе Яңа Бирде авылыннан Эльвир Нурисламов. Фермерлык эшенә егет 2012 елда тотына. Гаилә фермасы ачып, Победа хуҗалыгыннан 25 баш токымлы кара чуар тана ала. Бүгенге көндә аның хуҗалыгында 91 баш эре мөгезле терлек асрала. Шуларның 55-е савым сыйры. Көндәлек савым 600 килограммнан артык тәшкил итә. Әзер продукция Дәүләкән сөт заводына сатыла. Ит җитештерү буенча да алдынгы урында бара. Яшь бозауларны югалтуга юл куелмый. 50 гектар җире бар. Узган ел шуның 12 гектарында күп еллык үлән, калганында бертөкле культуралар үстергән. Җирне тагын да зурайтырга дигән уй белән йөри. Волга авыл хуҗалыгы белән килешеп, үзара ярдәмләшеп эшлиләр. Хуҗалыкта эшләүче терлекчеләргә хезмәт хакы вакытында түләнеп бара. Аты барның канаты бар дигәндәй, Эльвир үзенең хуҗалыгында атлар да тота. Алар белән район сабантуйларында катнашып, призлы урыннар алган. Крестьян фермер хуҗалыклары республика, район җитәкчелеге һәм авыл хуҗалыгы министрлыгының кайгыртучанлыгын тоеп эшли. Хуҗалык үсешенә ярдәм итәрдәй төрле программалар гамәлгә ашырыла. Узган ел Эльвир Нурисламов мәсәлән конкурста җиңеп 2 миллион сумнан артык грант алган. Бу акчаны мал санын арттыруга, кирәкле техника сатып алуга тотынган. Үзеңә шанып эшкә тотынсаң, эшең юлда калмас диләр. Эльвир да яшь кенә булса да тәвәккәлләп зур эшкә алынган. Бөтен күңелен биреп, яратып, канәгатьлек белән башкарганга эшеннән куаныч таба ул. Болашақ еллары шушы ауылда өтті енді. Башта ауылда бірнеше ел садикке еріп алдым, еріп қала алдым. Анан соң мектепке шушы ауылда 9-ші классыны оқып бітірдім. Мектепте оқығанда атта үйріге бұла қызығып тұр енді. Фирмада ішке шығадырған жай каникул жылларын, айларында өзімнің яшьтәшләр, дуслар белән шунда бергә уйнап, көлеп, көтүләр көтеп йөридер инде. Шулар белән хәтердә калган. Аннан соң әзрәк үскәч 9-нчы сыйныфтан соң Агыйдел каласында укыдым 4 ел. Автомеханик һөнәрен үзләштердем. Да 3 ел ярым Сибир якларында әзрәк акча туплап, кайткач менә шушы фермер эше белән аңлып киттем инде. Мин яшьтән үк, электән үк малга тартыладыр инде атлар. Шул балачак хыял булгандыр инде. Хуҗасың да, үзең эшчесең дә, үзең дисәң дә була. Бары үзенең куласында кешеләр булгач, алардан әзрәк контрольдә, тәртиптә тотарга кирәк инде. Хәләл җефете Гөлназ Рәҗәп авылы кызы. Ул да техникум тамамлаган, һөнәре буенча экономист. Илназ һәм Нуриман исемле 2 ул үстерәләр. Ала малай быел 1-нче класска укырга барды. Үзебезнең авылда мәктәп бар әле менә. Субханалла эшләп килә. Бәрәкәй малайга 3 яшь булды. Менә күптән түгел генә 8-нче барда. Садик юк инде авылда, шунысы гына. Менә яшьләр бит инде күбесе шәһәргә китә диләр. Авылда яшьләр юк. Авылда киләчәк булса, возможностьлар булса, мин уйлыйм, яшьләр бик китмәс шәһәргә. Түмгәк тәйтәгәрә барган эшендә әнисе Айсылу, әтисе Тәлгать, хәләл җефете һәм туганнары Эльвирның иң беренче ярдәмчеләре.
нык ярдәм итә алардан помощь күп булды инде. Эш башлап йөргәндә дә. Әби тоже сыйыр савышырга ярдәм итә. Әти Сибир якларында йөрү, материально помогать итәләр. Җай чыкканда. Эльвир у тыныч холыклы, эш сөючән, балаларны яратучан. Эше авыр чаклары да күп, җиңел чаклары да булгалай. Баштарак авыррак иде, хәзер инде әкренләп җайлаша башладык инде. Яраткан тормыш иптәшең, бер-береңне хөрмәт итеп, һәм дә инде яраткан балаларың булу. Шул минем өчен бәхеттер дип уйлыйм. Бүгеннән без балаларның киләчәген кайгыртып яшибез. Туган авылында үткәрелгән саумысыз авылдашлар бәйрәмендә ат ярышлары оештырган, иганәчелек ярдәме күрсәткән, киләчәккә матур уй-хыяллар белән яши булдыклы фермер. Үземнең эш ягыннан, эшне ничек тә җиңеләйтү, техника, эшнең торышын җиңеләйтергә, мал саннарын, еще да продуктивныйрак маллар үстереп алып дигәндәй. Үзебезнең республиканы, Россияны алга күтәрергә инде. Күңел түрендә тагын бер якты хыялы бар Эльвирның. Ләкин ул бу хакта әйтмәвебезне үтенде. Без аның бу изге нияте тормышка ашмый калмас дибез. Чөнки ул үз алдына куйган максатына ирешергә омтылучан, кешеләргә изгелек кылучы егет асылы. Яраткан эшен ташламасын, туган җиреннән аерылмасын. Уңыш хәли җәнәпләре һәр вакыт юлдаш булсын.